I wish I do. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your branches green delight us. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your branches green delight us. Christmas Day, happy day. We are all glad and very gay. We are dance and sing and say, Welcome, welcome Christmas Day! Кадерле кунаклар, Азнакай шәһәре гимназиясенең Үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар юнәлешле белем бирү үзәгенә рәхим итегез. Үсеш ноктасы, мәгариф илкүләм милли проект. Аның максаты, мәктәпләрнең укыту-техник базасын ныгыту, шахмат буенча, технология, информатика, тормыш иминлеге нигезле фәннәрен заманча укытуга яңа мөмкинлекләр булдыру. Үсеш ноктасы нәрсә соң? Ни өчен безгә кирәк? Күп сораулар бирәләр. Җавап табарга кирәк. Укырга, тырышырга, яңа үрләр яуларга. Үсеш ноктасы өйрәтер заман белән атларга. Белемле кеше, кадерле кеше. Тормыш белән бергә атлаучы, үз илен һәм үз телен саклаучы һәм яклаучы. Вакытка сезнең әйме? Син карай, сәгать крутая. А? И в основном мы участвовали в соревнованиях и заняли второе место в районном соревновании здесь проводились. Также Вот один из видов, это робофишки, Да. так называемые. Нужно, значит, роботы запрограммировать так, как жюри скажет, например, какие цвета первую очередь, вторую очередь и так далее, и так далее. Значит, они, ребята, Еще была программируют. Ун бала, минем направление. Хәзер безнең авылга киләләр, балалар. Киләләр безнең авылга. Әйе. Вот в данный момент он запрограммирован творчество таким образом, чтобы он списки определял по определенным цветам. Души своих воспитанников. Укытучы, күпме мәгънә, күпме аң, күпме балаларга һәм кешелеккә булган мәхәббәт хисләре туплаган бу сүздә. Юк, гади сүз генә түгел, яшәешне алга этәрүче, дөньяга матурлык өстәүче, акыл вә зиһен белән кечкенә генә сабыйлардан шәхес үстерүче, тәрбияләүче, шул ук вакытта тормышның беренче салкын бураннарыннан, көзге ачы җилләреннән саклаучы һәм олы тормышка юл күрсәтүче, озатып калучы бөек җан, укытучы ул. Приветствовать тех, кто посвятил всю свою жизнь прекрасной профессии учителя. Здравствуйте, люди достойные, самые беспокойные. Образование нужны, в делах и заботах дружные. Сейчас они приходят в школу с нами. Первее, чуть пораньше нас. Учителя для нас открыли звездный мир и край земли. И вы мечтой нас окрылили, сердца надеждой зажгли. Среди забот растем мы, средь улыбок, таких как в зале. Очень добрый класс. Всем педагогам говорим Спасибо! за каждый миг, за каждый, Каждый час! Бәйгеләрдә катнашып, безнең Азнакайны тагын да биеккә күтәрдегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бөтен Азнакай халкы исеменнән, әти-әниләр, укытучылар, балалар исеменнән бик зур рәхмәт. Бу инде безнең өчен бик зур дәрәҗә, бик зур дәрәҗә. Төрле конкурслар, төрле бәйгеләр безнең республикада һәрвакыт катнашып, менә Азнакай районы укытучылары, тәрбиячеләре һәрвакыт җиңәләр, һәрвакыт беренче урыннар алалар. Садикларда, мәктәпләрдә төрле-төрле наградлар оттылар быел. Быел инде бик җиңел булмады, сезгә бигрәк тә шушы дистанционный обучениелар, шушы пандемия вакытында шуңа карамастан, без инде бик яхшы күрсәткечләр белән елны тәмамлыйбыз. Ел саен безнең олимпиадада җиңүчеләр артып килә. Узган елны менә безнең олимпиадада җиңүчеләр төрле-төрле олимпиадалар буенча 35 бала безнең узган елгыдан күбрәк, 4 җиңүгә, шулай ук медалистларыбыз 54 медалист, алар да Менә узган елгы белән караганда артыграк. Күп балларга, югары балларга бирүче балаларыбыз елдан-ел артып килә. Төрле-төрле вузларга керәләр безнең балаларыбыз. Ул инде менә сезнең хезмәтегез. Шуның өчен сезгә менә үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Вот таких победителей становится больше. Больше в этом году было непросто работать. Дистанционное обучение, вот эта пандемия, конечно, внесла свои коррективы, но несмотря на это у нас хорошие результаты, хорошие результаты. Дети нас радуют своими победами в учебе, в спорте, в культуре. Вот огромные слова благодарности. Вот Альберт Магалевич каждый год нас собирает, удивляет всегда. Поэтому, вот, Альберт Магалевич, огромное спасибо вам. Сезнең инде бик яхшы укытучылар, бик яхшы команда, төрле-төрле конкурслар, төрле ярышларда җиңәсез, баллар үткәрәсез, менә бу Точка роста бик кирәкле программа. Шулай ук шуның өчен менә шулай бөтен кунакларны җыйганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт, Альберт Магалевич. Бөтен укытучыларга, балаларга бик зур рәхмәт. Укытучылар, иң беренче инде зур рәхмәтемне әйтәсе килә Марсит Вальс сезгә, менә шундый матур җылы сүзләрегез өчен. Инде дөрес, үземнең коллектив, үземнең, үзебезнең коллектив, гимназия коллективы белән мин горурланам. Мин аларны, алар белән аларны хөрмәт итәм, аларны яратам. Һәм инде сезгә үзегезгә менә иң беренче сезгә үзегезгә бик зур рәхмәт. Мин инде бу сүзләремне һәрбер булган мероприятиеләрдә, һәрбер чараларда әйтеп киләм. Марсель Зөфәрович инде ул менә шундый чараларда, мәктәпме, балалар бакчаларында үткән чаралармы, Марсель Зөфәрович һәрвакытта үзе катнаша, һәрвакытта да ярдәм итә. Сезгә бик зур рәхмәт. Районда бер генә мәктәптә бу безнең милли проект буенча үсеш ноктасы ачылды. Монда инде алты кабинет ремонтланды һәм инде менә узган атнада гына инде бөтен оборудование кайтты. Бүгенге көндә укытучылар укып, сертификатлар алып, алар бүгенге көндә балалар белән инде шөгыльләнәләр. Һәм инде менә шушы җәй көне безгә инде ремонт ясаган, ремонт эшләрен башкарган, мин инде зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең подрядчикка Шамсутдинов Айрат Хәләфутдиновичка. Аңа бик зур рәхмәт. Ул инде менә алты кабинетны ремонтлады. Без бүген әле укытучылар, Марсель Зөфәров директорлар белән калабыз әле. Монда үткәрәбез, бөтен кабинетларны әйләнеп чыгабыз. Шуңа күрә инде сезне дә чакырабыз, китмәссез дип ышанып калабыз. Шушы Кабинетларда матур, чиста ремонтланган кабинетларда бүген балалар укыйлар, белем алалар. Һәм рөхсәт итегез, Марсель Зөфәрович, Айрат Хәләфутдиновичка бүләк тапшырырга. Сезнең исемнән. Мы приглашаем победителей в номинации «Сердце отдаю детям» Мухутдинову Лейлу Актасовну, педагог дополнительного образования детского оздоровительного центра Камышсу поселка Актюбинский. Мы также приглашаем Гельманову Марьям Шамилевну, педагог дополнительного образования Центра детского творчества города Азнакаево. Мы приглашаем Хакимову